нашар кино чыруу себеби акча алуу үчүн чырылган гана кинолорда түгел. Менимче ал кишинин өз ишин яратмауда. Әлбәттә, татар киноларында яхшы режиссерлар, яхшы актерлар бар. Ләкин ниһаят лоял булырга тырышсам, соңгы арада күпчелек татар киноларына сүгенмичә карап булмый. Сәлам, мин Илдар Усманов һәм бүген без шундый киноларның берсен барыбыз. Киноның исеме Язмыш шуклыгы һәм кино Деонексиядан башлана. Ниндидер мужик тау башында булган килеш, ниндидер Газизне чакыра. Газиз. Сиңа даштым. Сиңа Газиз. Менимче, тауыш операторы су буенда булган юк. Чөнки тау башында булган килеш, аста утырган кеше сине ишетсен өчен әз дигәндә тамак җыртып кычкырырга кирәк. Миңа бу кинода тамак җыртырлык түләмиләр. Таныш түгел бәндә Газизне машинасына утырта да һәм чегәннәргә сатып җибәрә. Тамам. Минемчә бу кино өчен мондый сценарий perfect. Ләкин кызганыч, кино дәвам итә. Таныш түгел адәм Газизгә мин синең әтиең ди. Мин синең әтиең булам. Ләкин эш анда түгел. Эш нигә машинаның тәрәзәләре секунд саен калмаш-тилмәш ачылалар, тоя булалар. Сабынчы участок больницасында хирург Кәрим Камил. Паспорт алдыңмы әле? Бер атнадан 14 туу. 3 көннән паспорт алуың белән менә миннән бүләк. Минем компьютерым бар бит. Шуннан нинди малай үз акылында булган килеш, халявны компьютердан баш тарта. Һәм гомумән нигә син бу коробкада компьютер дип уйлыйсың? Минемчә бу баланы алда үстерәләр. Менә улым 23 февральгә компьютер утыраттак күтәрмә. Исемсез бәндә прокурор яки полиция вәкиле янына килә. Мин бик аңлап бетермәм моның кем икәнен. Кайсы орган сузылып беткән агамаш һәм күкрәгендә микрофон йөртүенә карап инде. Микрофон нәм? Төп мәсьәләдә бер ничек тә ярдәм итеп булмый. Нотариуска барасың да теләсә кем исеменә яздырасың. Рәхмәт, аңладым, күрәм. Агамаш янына исемсез бәндәнең ник килүен әлегә әйтмим, соңрак үзегез аңларсыз. Аптырагач исемсез бәндә Газизнең өе янына килә. Газиз әнисенә допрос оештыра һәм әнисе аңа бөтен булган тарихны сөйләп бирә. Сәбәбе? Таныш түгел бәндә ул җырчы Илгизәр. Һәм менә шул минуттан соң кино концертка әйләнә. Җыр сәхнәдән ишетелә. Фонда яңгырый. Җитмәс актерлары үзләре җырлый башлый. Гөлсәрия киләчәктә Газизнең әнисе тулай торакта яши, медикка укый һәм Илгизәргә башы китеп гашык. Киноның моны җирендә әлегә 12-нче минут. Мин бөтен иштәлекне аңладым. Битте интрига карауның мәгънәсе калмады. Яра, кыскача иштәлек сөйләп китәм. Гөлсәрия Илгизәргә гашык. Бер токтаусыз концертларына йөри. Үз чиратында бу бәндә Гөлсәрияне ярата, ә бу кыз бу бәндәгә күз салган. Кызганыч, ләкин кинода бер-берсенә исем белән эндәшмиләр. Һәм шунлыктан әлегә мин буларның кем икәнен белмим. Бу кинода иң ошамаган нәрсәнең берсе ул чын барлыкны һәм үткән вакытны бик нык бутау. Үткәннән хәзергә бик яш күчәләр һәм шул вакытта актерлар һәм аларның киемнәре бик нык үзгәрми. Илгизәр больницага бу бәндә янына Мине Казанда калганнар инде. Юбиләсез һаман үзегез турында гына. Һәм нигә аларның тавышлары шундый? Алар мине куркыталар. Гафу итегез, ләкин сезнең тавыш операторының ниндидер проблемалары бар бугай. Тавыш разгар, давайте. Сөйләшүдән аңлашылганы Илгизәр Гөлсиярны бала белән ташлап китә, ә бу бәндә Газизне үз баласы итеп үстерә. Фамилиясе ничек буларның? Фамилиясе паспортта. Ул мәсьәләдә катнашасым килмәде. Дуслар, нихәтлек импецил булырга кирәк, баланы туу белән ташлап китәрлек булгач. Һәм паспорт алырга 3 көн кала барлыкка килеп, минем фамилияне алачак дип провокация итер өчен. Илгизәр үз вакытында бай хатын белән очрашкан була. Һәм инде ул хатыннан күп итеп акча кыскач, Гөлсәриягә күз сала. Гөлсәрия, анда теге җырчы килгән. Киенеп чыксын, алып китәм ди. Валлаһи. Ничек килгән? Кая алып китә, кая? Яңа машина алдым ди. Төнге Казанны күрсәтәм ди. Шәһәр күргәнем юкмы әллә минем? Юк килсәң, бер калада бар минем, кирәге бар. Хәзер йокларга ятам. Кемне монда җырчылар? Казан күргән юк штә леме, бә? Гөлсәрия бер тапкыр Илгизәр белән төнге Казанда су кереп кайталар. Һәм инде икенче кадрда Гөлсәрия роддомнан бала күтәреп чыга.
3-нче кадрда Илгизәр инде исереп кайта да, гаиләсен ташлап китә. Нишлисең соң сен Илгизәр? Илгизәр ди. Гөлсәрия инде авылга күчеп кайта, фельдшер булып эшли, һәм бер көнне баласын мәктәптән алганда, Газиздем, сен кая? "Бей, бу нинди бала тагын? Күрәсең, баланың яшь чагын күрсәтергә теләгәннәр. Ләкин минемчә, моны бу ике малайның яшь арасы әллә ни аера алмый. Соң нигә ул вакытта караучының башын тагын да ныграк катырырга кирәк?" Дәвам итик. Гөлсәрия бер көнне баласын мәктәптән алганда, Камил килеп чыга. Әйе, киноның уртасында без бу бәндәнең исемен белдек. Камил инде ерактан кайтып, Гөлсәрия һәм Газиз белән гаилә корырга уйлыйлар. Бергәләп чәй эчеп утырган вакытта Кем кабат кулына алыр икән? Мин аны көтмим дә. Ә менә улы Олан, юк син нәмә секунд сайын малай алыштырасың. Бәлки сез бу балаларга акча түләмисездер, һәм алар сездән качадыр. Беләсезме, нинди сценарий шәп булыр иде. Азактан бу хатын психушкада булган була, һәм бөтен баланы үз малай дип уйлый. Менә бу киноны карар идем. Азактан Илгизәр балада аның фамилиясе булмаган психланып, операторны бәрә. Илгизәрне больницага алып киләләр, башына операция ясыйлар, ләкин ул башка җырлый алмыйча. Тавышыгызның элек кичә булачагына гарантия бирә алмасак та, сөйләшәчәксез. Гөлсәрия оңгыра хатын Илгизәрне үзебезгә калдырыйк ди. алып без аны үзебез. Камил мәмгә ярар ди. Газиз ике әтәй булуына сөйләп туя алмый. Ә минекеләр икәү. Күпчелек кинодан дуслар мин кызык табарга тырышам. Чөнки алар үзләре кызык. Ә бу кино диваналык. Моннан көләсе килми, моннан ахырып утырып җылыйсы килә. Кадр сайын ляп, хата, кадрга кергән микрофоннар, камералар, бик сәер яздырылган тавыш, бик чүнсез уйнаган актерлар, 3 яшьлек кыз язган сценарий һәм иң начары шушы нәрсәне телевизордан кино дип күрсәтәләр. Язмыш шуклыгы исәр кино рейтингы буенча 1-нче урын ала. Котлыйбыз. Һәм гадәттәгечә азактан мораль. Эшли белмисең икән, ябешмә.